TMTV. Сәлам, эфирда музыкаль кайма хит парады һәм мин Айсыл Олерон. Алдагы минутларда бергәләп хит парадының баскычларын барлап чыгарбыз. Лидерлар арасында кемнәрдә, депутатлар кем? Әзер булсагыз, башлыйк. Шулай итеп узган атнада ике катнашучының җыры төшеп калып, алар урынына 15леккә яңа хитлар килеп керде. Соңгы урыннан старт ала эстрадабызның иң матур парларының берсе Зинир һәм Ризат Рамазановлар. Сезне үзләренә бирик. Белек шикелле, күп йөрдең шаяртып, шешкәдән шешкәгә мәхәббәт таратып, шешкәдән шешкәгә мәхәббәт таратып. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Күпме җансызларна минутлы хисләрдән, ачы яшьләр тама гаепсез күзләрдән, ачы яшьләр тама гаепсез күзләрдән. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Мине дә бәхетсез итергә уйлама, йөрәк хисем белән син минем уйнама. Йөрәк хисем белән син минем уйнама. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яныма килмәсин, яныма килмәсин. Социаль челтәрләрдә бу кышның иң популяр челленджы 10 ел элек булган фотоларны куеп, үзеңне чагыштырып карауга бәйле иде. Янәсе үзгәрешләр зурмы? Бик күп йолдызлар да, шул исәптән татар эстрадасы артистлары да үзләренең архивтагы фотолары белән уртаклашты. Безнең бүгенге темабызда әнә шул хәрәкәтнең дәвамы булып яңгырар. Әлбәттә, без хәзер фотоларны чагыштырып тормабыз, ә күбрәк җырчыларның 10 ел эчендә булган үзгәрешләре белән танышырбыз. Аңа хәтле чираттагы җырга күз салыйк. Айгөл Рәхимова һәм аның менә кабат карлар ява җыры алга аргыла.
Күптә узмас, бу хит беренче позицияга да күтәрер. Әлегә 14-нче урын. Нишенче кат карлар ява, өзгә ятып карлар яна. Әйтерсеңләр, энҗесе белән бер ямарлап кар атканы, мәхәббәтне аңлатканы. Карлар күргәч, кабат терелә. Менә кабат карлар ява, карлар ява, карлар яна. Сине кышлар иде теләгем. Карлар ява, карлар яна. Кайнар яшем карга тамар. Тагын кышка ялгыз керәмен. Менә кабат кышка керәм, табылмавын яхшы беләм. Нигә сүнми ышаныш. Карларыма өрәм тыным, карларымда синең җылы. Карларыма сөйлим сарымны. Кабат карлар ява, карлар ява, карлар яна. Сине кышлар иде теләгем. Карлар ява, карлар яна. Кайнар яшем карга тамар. Тагын кышка ялгыз керәмен. Яңа карым, яңа карым, урын тапмый мескен җаным. Әй тузгыта яуган карымны. Яңа карым, яңа карым, уйларымны билеп алдым. Карларыма сөйлим сарымны. Кабат карлар ява, карлар ява, карлар яна. Сине кышлар иде теләгем. Карлар ява, карлар яна. Кайнар яшем карга тамар. Тагын кышка ялгыз керәмен. Тагын кышка ялгыз. Даутова 10 ел эчендә артык үзгәрмәгән. Мин һаман да үземне бала итеп хис итәм. Шуңа микән балалар миңа бик тартыла, уйнарга, аралашырга ярата. Ә бит мин инде ир хатыным. Әни кеше. Тормышка җитдирәк карый башладым. Җаваплылык зур. Гаиләбездә хөкем иткән бәхетле атмосфераны тудыру һәм саклап калу өчен барысын да эшлим. Иҗатыма да караш үзгәрде. Һәр чыгышымны төптән уйлыйм. Сәхнә костюмнарыма аерым игътибар бирәм диде җырчы. Әмма нишкә күңелле булуы бер кайда китмәгән. Аиләнең 10 ел элек ничек булса, хәзер дә күңеле тулып, күзләре яшьләнгән чаклары еш була икән. Дәвам итик. 13-нче урын. Мең тапкыр гафу үтенәм, синнән яраткан кешем, яшьлек юләрлеге белән, сине югалткан өчен, гомер буе эзләсәм дә,
Көйләп янған жанда яңа хисләр тисүнде башка ярата алмадым бәхеткә юл эзләде гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым Иреннәрең тәме әлдә саклана йөрәгемдә Зәңгәр күктәй, зәңгәр күзләр бары тик синдә генә 12-нче позицияга менгән Ринат Тей 10 ел элек юаш кеше сүзенә тиз ышана торган булган. Хәер, бу барлык яшьләргә дә хас сыйфаттыр инде. Еллар узган саен теләсәң дә теләмәсәң дә күп нәрсәгә шикләнеп карый башлыйсың. Алайда бу бәхетле булырга һич кенә дә комачауламый. Соңгы еллар эчендә Ринат мәсәлән кияүгә чыгарга, әни булырга һәм иҗади хыялларын тормышка ашырырга өлгергән. Тырышкан табар, ташка, кадак кагар девизы белән яшәүче Ринат бүген безгә синең хакта җырына төшерелгән клибын бүләк итә. Моннан 10 ел элек Эльмира Сөләйманова зур сәхнәгә тәүге адымнарын ясыйгына башлаган иде әле. Сары чәчле блондин китеп аны күз алдына китерү дә авыр. Кайчандыр уялып кына чыгыш ясаган җырчы бүген сәхнәдә үзен иркен тота, тамашачы белән дә рәхәтләнеп аралаша, серләшә ала. Еллар узгач та ачык күңелле, оптимист булып калган Эльмира иҗади тормышында зур уңышларга ирешә. Әлдән-әле сольный концертлар куеп, шыгрым тулы заллар җыя, яңа җырлар яздыра һәм былтыр мактаулы исемгә дә лаек була. Татарстанның атказанган артисты Эльмира Сөләйманова бүген 11-нче урында. Ağırlıkta yalnız kaladırdın da Gidip bardın minnem şiklerge Mina yerden kire
Аны шақыта неге керек еді кетерге Жүрегімне бөліп сенекеге Алмаштырдың мені башқаға Матурлар бик көп болса да алар сені яратқанны ташлама 10 ел элек кадет мәктәбендә белем алган Миндияр Шаймарданов бүген ныклы адымнары белән зур сәхнәне яулап маташа. Җырчы егет кыска вакыт эчендә күпләрнең күңеленә үтеп керә алды. Шул арада спортка да мөнәсәбәте үзгәрә. Сәхнә кешесе өчен тышкы кыйфәттә роль уйный бит. Шуңа күрә хәзер актив тормыш рәвеше алып барам. Үземне тонуста тотам дип уртаклашты Миндияр. Бу атнада ул хит-парадның унлыгын ачып җибәрә. Аяқтысы тәрәс қаршымыда қайын Гүя қайын мың суланып Сағынадыр кебек ярқайын Синен қарашларың, қарашларың, қарашларың Әмин ұнытмамын, ұнытмамын, ұнытмамын Синен қарашларың, қарашларың, қарашларың Әмин ұнытмамын, ұнытмамын Қарашларың Ой нұрыны да назланадыр Біз отыртқан аққайын Сені көрмей яшәулерден Үзгәленә минем жарқайым Синем қарашларың, қарашларың, қарашларың Әмин ұнытмамын, ұнытмамын, ұнытмамын Иркә, Иркә! Яраткан җырчыгыз Иркә сезнең шәһәрдә. Яңа җырлар, популяр хитлар, күтәренке кәеф гарантияләнә. 21 февраль Уфа Яшьләр сарае. Махсус кунаклар Рамил Галимҗанов һәм Дөнә Тимергалиева. 24 февраль Казан филармония өстәмә концерт. Бәйрәм концерты Татарча солянка. Эльмира Дахимова, Иркә, Казан егетләре, Алсу Азат Фазлыевлар, Риза Зиннәр Рамазановлар, Рөстәм Закиров һәм Дөнә Тимергалиева. 5 март Әлмәт Нефтче мәдәният сарае. 6 март Яршаллы Сарасадык исемендәге концертлар залы. Язның иң заманча, иң зауклы, иң масштаблы тамашасы ТМТV премиясын тапшыру тантанасы быел Пирамида концертлар залында 23 март көнне узачак. 4-нче тапкыр оештырылучы дәрәҗәле чара яңа рекордлар куерга җыена. 6 сәгатьлек җырлар марафоны, 40-тан артык лауреат, бары тик суперхитлар һәм иң шәп башкаручылар. Номинантлар арасында Әнвәр Нургалиев, Ландыш Нигъмаҗанова, Айдар Галимов, Алса Абелханова, Рифат Зарипов һәм Дөнә Тимергалиева, Филүс Кахиров, Данир Сабиров һәм бүгенге 15-лекнең чираттагы катнашучысы Иркә дә бар.
Илшат Хамадиев 10 ел ішінде бигрәк тә үзгәргән, чөнки 2009 елда ул 14 яшьлек мәктәп укучысы булган, ә бүген инде зур сәхнәдә чыгыш ясаучы калын тавышлы җырчы. Шәхси тормышында үзгәрешләр кичергән. 10 ел элек Илшат бик шибәр кыз белән таныша. Бүген инде алар ир белән хатын. Хит-парадның 8нче баскычына менеп җиткән Илшатның үзенә сүз бирик әле. Озатам шикелле мин бүген, иң татлы, иң матур хисләрне, бәхетле без дигән көннәрне, онтыла алмаслык кичләрне. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка. Яңадан кайтулар булмас бит, теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка. Яңадан кайтулар булмас бит. Булмас шул бу кадәр шашынып, ярсулар яратып түгелеп. Хушлашу сүзендә мин түгел, син үзең әйт әйдә иң элек. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка. Яңадан кайтулар булмас бит, теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка. Яңадан кайтулар булмас бит. Фируза Париж соңгы 10 ел эчендә булган үзгәрешләре белән шатланып уртаклашты. Элек кыюсыз булсам, бүген бөтен эшкә дә курыкмыйча алынам. Хәзер үземне алдатырга да ирек бирмәм диде. Шушы еллар эчендә яшәү шартларында яхшырткан бик күп илләр дә күргән. Ә иң мөһиме һәм куанычлысы, ниһаять тёща булдым дип сөйнеп сөйләде җырчы. Алга һәм бар тик алга дип яшәүче Фируза Париж бу юлы 7нче урында тукталды. Ләкин аның барысы да алда әле. Иртә торсам уйда, кайда калдың кайда, әллә ниләр килә башыма. Хисләр тирән, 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 яшеренгән йөри, уйлар кайшак адашып, газаларга салып бәрдү, гөнаһ алып яшәмәге җирдә алдашып. Яшәп тә шул, аңлый алмый кеше бер-берсен. Вакыт узгач кына сине үкендереп, искә төшер барсы ул бер көн. Хисләр тирән, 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 яшеренгән йөри, уйлар кайшак адашып, газаларга салып бәрдү, гөнаһ алып яшәмәге җирдә алдашып. Әнвәр Нургалиев үзен яшьлек чагы белән чагыштырып караганнан соң мондый фикергә килде. Карашлар үзгәрә икән ул. Тормышка, гаиләгә, иҗатка барысына да җаваплырак карый башлыйсың. Мин менә яңарак кына ни өчен җырлавымны аңлый башладым. Шуңадыр бәлки хәтта кичкенә генә бер нотага да зур игътибар бирәм. Шул вакытта үзгәрешсез калган сыйфатларым да бар дип уйлыйм. Беренче чиратта ул гадилек дип җавап бирде җырчы.
Әнвәр Нургалиев һәм аның «Кочаклама» яратмыйча җыры бу атнада 6-нчы урында. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде, хәзер бүтәнгә синең гашык булды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ел эчендә ничек үзгәрдең дигән сорауга Нәркиз Зиннатуллин тазардым дип шаярды. Ә чынлыкта исә җырчы егет соңгы 10 елда бик күпкә ирешкән. Беренчедән үз репертуарын булдырган, икенчедән өйләнгән, өченчедән һәр нәрсәдән сабак алырга тырыша. Максатчан егет бу юлы хит-парадының 5-леген ачып җибәрә. Там сагынам, сагынам, күрәм дип яныңа талпынам. Уйларымда һаман яныңа, очар кыштай канат кагынам. Телефоннан хәбәрләр көтәм, кавышулар мин өмет итәм. Синсез үткән көнем яман су, ә гомерләр гүя агым су. Яратам, сагынам мин сине, кайт инде яныма, кайт инде. Җиһанны төреп ал моңнарга, яз килде, яз килде, яз килде. Сагынам, яратам, яратам, кайтып керерсең дә ерактан. Йөгереп килеп кочып сөярмен, сине эзләп көттем диярмен. Йөзеңә назлы җил булып мин, кояш нуры булып ягылам. Хыялымда һаман-һаманда, артларыңнан синең тагылам. Җырчы Фирузә үзенең холкындагы үзгәрешләрне сөенеп кабул итә. Кайбер тормыш ситуацияләренә югыр белән карарга, кирәк вакытта эмоцияләрне тыеп, салкын акыл белән эш итәргә, сабыррак булырга өйрәндем ди җырчы. Иҗатка карашуда бераз үзгәрешләр кичергән. Хәзер җыр мәгънәсенә бигрәк тә зур игътибар бирәм. Эштәлегендә тәрбияви моментлар булуны өстен күрәм дип уртаклашты ул. Бүген инде 3 бала әнисе Фирузә хит-парадның 4-нче урынында. Кадерле
Şeşek atayım көңіліңде Күндізінде yıldız болып Балқып яңым көгіңде Көңіліңнің нұры болайым Құяшы болайым әлі Өміріңнің ағышында Юлдашың болайым әлі Көңіліңнің нұры болайым Құяшы болайым әлі Өміріңнің ағышында Юлдашың болайым әлі Музыкаль койма хит парадының лидерлары эшлеген білдір вакытта жетті. 3-нче орында Динара Рәхимова. Җырчы кыз 10 ел элек төрле илләр, телләр, халыклар белән кызыксынган булса, хәзер үз милләте, аның тарихы, гореф-гадәтләре һәм мәдәниятеннән кызыграк бернинде була алмый дигән фикергә килгән. Бүгенге Динара һәр нәрсәнең кадерен белә һәм һәр адымы өчен җавап тотарга әзер. Эшләгән эшең сыйфатлы булмаса, эшләп тә торма дигән шигар белән яшәүче җырчыдан кайбер яшьләргә үрнәк алып комачаламас иде. Йолдызларны күктән күргәндә Минем йөрәгемнең түрендә Яшисең торасың сине җаным Бөтен мәхәббәтнең төйләре Яратуымның да сүзләре Сиңа язмыш белән языла Еракта булсак та якында Синсез тора алмам бу дөньяда Син миңа язмышның бүләге Яшәвемнең якты теләге Еракта булсак та якында Синсез тора алмам бу дөньяда Син миңа язмышның бүләге Яшәвемнең якты теләге Юлларыбыз төрле якыларда Өметләребез дә кушыла Минем күңелемнең сулышы Бергә булыйк бөтен гомергә Әгәр дә миңа 2009 елда 10 елдан син ат казанган артист буласың дисәләр, мин мөгаен ышанмас идем дип сөйләп китте Вадим Захаров. Җырчы егетне сәхнәдә күрергә теләмәүчеләр һәм аның хыялына аяк чалучылар булмаган түгел, булган. Ләкин Вадим бернигә дә карамастан җырлавын дәвам иткән. Һәм иң мөһиме, аның җырларын да үзен дә шушы еллар эчендә бик күпләр яратып өлгерде. Тыштан үзгәрсәм дә ичке яктан шулык булып калдым. Гади, тормыш сөючән шат күңелле Вадим Захаров бүген 2-нче орында. Киң урамнарда тар иде безгә Тик ятуларны белмәдек бердә Узган чагында гармуннар белән Кызлар күзләрен алмады бездән Булды бар иде андый вакытлар Эх сагындыра калды шул ерак Үтәсе килә тагын бергәләп Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып Үтәсе килә тагын бергәләп Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып Төшләргә керә капка төпләре Кышын тын яуган кар бөртекләре Куркытмадылар хәтта салкыннар Кулдан төшмәде бер дә гармуннар Булды бар иде андый вакытлар Эх сагындыра калды шул ерак
Үтәсе килет тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Үтәсе килет тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Үтәсе килет тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Хит-парадның лидері Марат Шайбаковны тормышта да лидерлар рәтенә куеп була. Җырчы соңгы 10 елда бик күп уңышлар казанган, иң зур уңышы дип көтеп алынган кызы туын саный. Әлбәттә, бәхетле минутлар гына түгел, сынаулар да булды тормышымда. Ансыз булмыйдыр инде. Һәрберсен кичереп, тагы да чыныгып барабыз дип сүзен җипләде ул. Бүгенге хит-парадта беренче урын яулауы белән котлап, артистның Ашыкма араны эзәргә җырына төшерелгән клибын карарга тәкъдим итәбез. Җыйныдың китәргә, яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә варалар, бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны эзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар. Алар мин булмамын, мин булмаслар алар. Минем күк яратмас, üzülгән аралар. Яңыдан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, хушлашып китәрбез. Син мине, мин сине, бәхетсез итәрбез. Ят ярлар янында, сагынып саргайып, üzülүп ялганып, гомерләр үтәрбез. Араны эзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар. Алар мин булмамын, мин булмаслар алар. Минем күк яратмас, üzülгән аралар. Яңыдан ялганмас. 10 ел элек җырчыларыбыз нинди булган? Улар адалар тормышында нәрсәләр үзгәргән? Бу сорауларга азмы күпме җавап таптык кебек. Инде үзебезгә дә бу сорауларга җавап бирергә вакыттыр. Соңгы 10 ел безне нәрсәгә өйрәткән, бездә нинди сыйфатлар булдырган? Халкыбыздагы үзгәрешләр безне сөендерәме? Әйдәгез, әз генә булса да бу турыда уйланып алыйк әле. Аннары киләсе 10 елга планнар кырсак та була. Бүген исә сезнең белән булдым мин, Айсыл Лерон. Очрашырбыз.